Рода икмәк турында да, тамаша хакында да сөйләдек. Менә хәзер кадак вакыты һәм Данил Сафаров анда атнаның вәт тамаша диярлек вакыйгаларын туплады. Исәнмесез. Узган юлы гына сөйләгән идем. Шнур партия ростага кергән һәм депутат булмакчы. Show must go on. Инде Валерия да үз фиркасын булдырырга йөри икән. Хәләл җефете Пригожин абзый әйтүенчә, яңа сәяси оешмага күбесенчә артистлар һәм спортчылар керәчәк ди. Ә партияның атамасы «Сильные женщины». Әлеге хәлләрне ишетеп, элекеге няшный прокурор, ә хәзер Дума депутаты Наталья Поклонская бу «Сильные женщиналарны» утка тотты. Тиздән голубой огонёкны да Думада төшерәчәкләр инде диде ул. Ә Киркоров белән Басков нинди канун проекты тәкъдим итәчәк, дип шимәтә Поклонская. Мы заслужили все дизлайки. Безнең татар җырчылары да руслардан калышмый. Безгә дә дәүләт советына йолдызларыбызны барлый башларга кирәк. Тем более, кайберләре инде актив эшчәнлекне башлады кебек. Төрле фракцияләргә оешалар, бер-беренә компроматлар агзалар. Даешь, понимаешь, ландыш белән иркәне депутатлыкка. Гади генә хезмәт укытучысы аркасында азнакай бөтен илгә шаулады. Абзый дәрескә, ничек дип әйтим инде, бераз гадәти булмаган хәлдә килгән. Моны хәтта Мәскәүдә күрсәткәч, укытучыны эштән алдылар. Ә укучы һәм ата-аналар аны киресенчә яклап чыкты. Балалар аны бик ярата, аның куллары алтын ди. Алайса, ник видеога төшереп белдегез, балалар? Трудовик. Ничә мәзәктә сөйләнгән һөнәр иясе бит ул. Интернет халкыда икегә бүленде. Берәүләр мәктәптә мондый хәлләргә кискен каршы, икенчеләр исә, нәрсә инде сез, кайсыгызның мәктәптә трудовиге эшмәде дип яза. Ә бер уйласак, кем ул трудовик? Баланы реаль тормышка әзерләүче кеше. Ә кайберләре баланы зурлар тормышына әзерләүдә бераз арттырып та җибәрә. Хәер, баланы бездә зурлар тормышына садиктан ук әзерли башлыйлар. Бу атнаны Пермдагы балалар бакчасында кышны менә мондый җыр белән узатканнар. Масляна масленица, весело резвились, водка, пиво и вино, в общем, отравились. Борчылмагыз, балалар, сезне әле мәктәпкә кергәч тә күңелле җырлар көтә. 1 сентябрь линейкасында. Ә монысы чаллы. Бу юлы җыры бераз хәләлрәк. Туй машиналары кияү белән кәләшне көткән арада бер шофер музыканы көчәйтеп куйган. Ә якындагы садик балалары рәхәтләнеп дискотека оештырганнар. Тәрбиячеләргә әйтәм, ник азаплыйсыз сез балаларны биетмичә? Куйгалагыз әле шуларга бераз драйвовый треклар.